4-нче мәртәбә киләм. Киров районының Клара Цеткин урамындагы почта бүлеге бу атнада Михаил Родионовның иртәсе көндә шушында килүдән башланам. Инде 3 ай буе почтальоннары юк. Шуңа квитанцияләрне почтага үзләре килеп эзләргә тиешләр. Урамга чыкканда яшикне ачып карыйдырым да, алып китәдерим. Ә монда хәзер көтүп утыр сагат 10га кадәр. Уң якта күршенекен таптым, сул якта күршенекен таптым. Ә без юк. Меңләгән түләү кагазын монда 5 коробкага тутырып куйганнар. Арасыннан үзенекен табар өчен Фәрида Нуриева сентябрьдә 2 сәгать вакытын сарыф итсә, бүген 1 сәгатьтә йөреп чыга. Авырткан әбиңнәр көчкә йөриләр, монда килергә тиеш. Да җәфаланып йөрибез инде менә. Үзегез эзлисез шул коробка? Конечно. Әле юк монда бармы? Тоже бывает, что и нету квитанций. Монысы исә Мәскәү районының Кара диңгез урамындагы почта бүлеге 17 кеше чиратын көтәм. Узган айларда монда халыкны ким дигәндә 6 кеше кабул итсә, хәзер барысына бер генә оператор калган. Монда күп кенә хезмәткәрләрнең эштән китүен расладылар, әмма сәбәбен генә аңлатучы булмады. Можете, пожалуйста, прокомментировать? Нет? Почему? Безнең мәгълүмат буенча операторларга әле план үтәүне дә бурыч итеп куялар. Димәк, алар халыкка төрле продуктларда сатырга тиеш. Бу кибет түгел бит. Монда бакалей, монда гастроном, монда киноторик, монда канцелярский товар, монда барысы китереп тутырганнар бер почтага. Вот сюда по записи только можно попасть. Гадәттә мин монда алдан язылып кына киләм, чөнки чират торырга вакыт юк. Гади хезмәткәрләр гаепле дип әйтеп булмый. Монда мөмкинлеге чикле кешеләрнең дә эшләвен беләбез. Хәл шул кадәр кискенләшкән икән, хезмәткәрләргә җитәрлек акча түләмиләрдер инде. Так платят. Дәрвишләр бистәсенә юл алдык. Мондагы почта бүлегенә беркетелгәннәрне аның эш вакыты борчый. Алар аны алдан кисәтмичә генә үзгәртә икән. Мәсәлән, бүген халык почтаның төшке ашка ябыласын белмичә килгән. Башкаланың һәр почта бүлеге ишегендә диярлек бүген менә мондый игъланнар күрергә мөмкин. Хезмәткәрләр эзлиләр. Иң зур кытлык операторларга икәнен ачыкладык. Мәсәлән, Дәрвишләр бистәсенең парк урамындагы шушы бүлеккә 2 оператор җитми. Халыкны монда хәзер 3 оператор урынына берәү генә кабул итә. Машина йөртүче, бүлек җитәкчеләре, почтальоннар да эзлиләр. Нинди хезмәт хакы вәгъдә итүләрен белешеп карадык. Посылкаларны кабул итеп киштәләргә урнаштыручыларга 80 мең ышандыралар икән. Иң аз акча операторларга диләр. Оклад 33-200 оператор. Әле сентябрьдә генә без авылларда почталарның ябылуы турында репортаж күрсәткән идек. Хәзер Биектауның Кыркачык авылында почтальон булып эшләгән Асия Фәтхуллина бөтен хатларны өендә арыларга мәҗбүр. Һәм моңа ул нибары 8 мең акча ала. Урамнар тизәбез газетларны бик күп. Менә монсы бер участокка инде шунда, икенче участокка. Россия почтасының рәсми сайтында гына да Татарстанда 110 вакансия бар дип язганнар. Шуның 40тан артыгы Казанда. Операторлар, хат ташучыларның уртача хезмәт хакы 23 мең тирәсе. Республикада хәзер 1011 почта бүлеге исәпләнә. Белгечләр җитмәгәнлектән 100дән артыгы вакытлыча эшләми. Тагын 120сенең эш режимы кыскартылган. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап, без Татарстан почтасы директоры исеменә рәсми хат юлладык. Әлегә аңа җавап бирүче булмады. Без бу хәлне күзәтүне дәвам итәбез. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.